Әни һәм мин бергә, бик матур һәм дусы гаилә. Алдык бер көн бөтерчек, кечкенә генә көчек. Алдык бер көн бөтерчек, кечкенә генә көчек. Ашарга сорагач көчек, бирдем аңа эремчек. Ашамагач кыяр салдым, алма биреп карадым. Küçük нәрсә яратасың, сөяк икән, аңладым. Бүген никтер küçüгемнең иртәдән юк кәефе. Аны кем дәвалар икән? Балалар табибымы? Юкла инде küçüкләрне, дәвалый мал табибы. Хәзер барысы да шәп, бергә безгә бик рәхәт. Әти, әни, мин һәм Акбай, тату яшибез шулай. Әти, әни, мин һәм Акбай, тату яшибез шулай. Әйе! Küçük, бөтерчек, сөяк, мал табибы. Тату яшибез шулай.